Җепкә менгән, тәрәзәдән сикергән. Балалар үз-үзләренә кул сала. Бу хәбәрне ишеткәч, тәннәр шимердәп куя. Күңелгә шом керә. Ни өчен гомеренең иң матур чорында балалар шундый юлга бара? Исәнмесез? Хөрмәтле тамашачылар, бүген без шактый катлаулы тема суицид хакында сөйләшергә булдык. Яңа гасыр телеканалында без сезне кара-каршы тапшыруын карарга чакырабыз. Яшүсмер андай адымга бара икән, димәк бу проблема ул яшәгән мөхиткә килеп терәлә. Кеше дә бит гомумән үзен кемгәдер әти-әнисенә, туганнарына, якыннарына кирәк итеп тойганда гына яшәүдән ям таба. Яшүсмерләргә килгәндә, минемчә бүгенге көндә аларга аеруча игътибар зур булырга тиеш. Үз ишенә йомылып яту, беркем белән аралашмауда яшь күңелне суицидка этәрә ала. Ни кызганыч, Россиядә суицидны булдырмый калу өчен берни дә эшләнми диярлек. Соңгы 20 елда гына да үз-үзенә кул салучылар саны 30 тапкыр арткан. Ә инде балаларга килгәндә, аларның яше 5 яшьтән 19 яшькә кадәр. Мондый аяныч үлемнән сабыйларны бары тик әти-әниләре генә коткарып калалар. Ничек итеп? Бүген менә без шушы сорауга җавап эзләргә тырышырбыз. Шулай итеп без башлыйбыз. Әмирнең әти-әнисе аерылышканда аңа 10 яшь иде. Малай үзен үзе белгәннән бирле гел талашты алар. Әтисе чеп кайта, әнисе елый-елый аны ачулана. Әтиләре киткәч, өйдә тынычлык урнашты кебек. Тик озакка түгел. Әмирнең әнисе үзе эшә башлады. Монысы әти кеше эшүгә караганда да авыррак тоелды үсмер малайга. Ятыннан нишләргә белмәде ул. Иптәшләре белән артыгын сөйләшмәс, аралашмас булды. Үз эшенә бикләнә Әмир. Кай вакытта эш серләрен әтисенә ачасы килгән чаклары була да, юк шул. Гаиләсеннән киткәч, аракы аның аңын бөтенләй томалады. Үзенә гомер биргән өлкәннәрнең мондый хыянәтен авыр кичерде үсмер. Дуслары кызларга күз сала башлагач та, күңелендә берләнгән хисләрен йөгәнләргә өйрәнде. Янәсе, исерек гаиләдә үскән Әмиргә кем күз салсын? Ә бер көнне өйгә кабат салмыш кайткан әнисен күргәч, катгый карарга килә. Булай яшәгәнче, җепкә менгән үсмерне өйгә ниндидер йомыш белән килеп кергән күрше абыйсы күреп ала. Үз-үзенә ни өчен кул салуын Әмир беркемгә дә аңлатмый. Йөрәктәген аңлардай кеше тапмый ул. Сез минем хәлемне аңламаячаксыз һәм сез бу хәлгә калмагансыз, шуңа күрә сез мине барбер аңламыйсыз. Минем проблеманы сез решать итә алмыйсыз дип җавап бирде ул миңа. Ә нинди икән ачык әйтми? Юк, нинди икән ачык әйтми, но без аңламыйча шул өйдәге мәшәкатьләр, өйдәге аңлашылмаучылык һәм эштәге ялгызлык дип әйтергә кирәк. Тормыш дәвам итә. Тик Әмир анда үз уйларына бикләнгән килеш яши. Әнисе хәзер сирәгрәк ишеп кайта. Ул улының бу юлга ни өчен барганлыгын аңламый бугай. Әллә инде аңларга теләми. Әнисе бу хәлне алай дип кискен итеп куймый һәм малайның просто яшь үсмер вакыты дип кенә аңлата. Үзенең гаибен һәм үзенең моңа ниндидер катнашы барлыгын белдертми. Сезнең фикерегезчә яшүсмерне тормышына нокта куярга нәрсә этәрде? Менә балаларны бит инде ашатасың, ишертәсең, психик яктан балаларны тәрбияләсеннәр иде. Дуслар арасында нидер аңлашылмаучанлык булса, бу очракта инде баланы бер вакытта ташлап китергә ярамый. Мондый гаиләдә яшәүнең мәгънәсе юк, мин уйлыйм. Баланың психикасы начарланган. Шуңа күрә ул шундый юлга баскандыр дип уйлыйм. Әтисе юк, әнисе юк. Һәм аны аңлаучы, димәк, дуслары да юк. Димәк, аңа яшәүнең мәгънәсе калмый. Ярар иде ул, әгәр дә әти-әнисе генә булмаса, бәлки ул дуслары белән юаныш табыр, аңа иптәшләре ярдәм күрсәтер. Ләкин алар кичекләшкәч, нәрсәгә яшәргә? Иптәшләре белән ул үзен чагыштырып карый. Менә аларның әти-әниләре бар, аларга аңа игътибар итә. Нишләп минекеләр генә алай итә икән дип. Бәлки аңа читендер иптәшләре янында үзен ничектер юк итеп хис итәргә. Бала үзен шәхес итеп тоярга тиеш. Кеше барбер бәхетле була алуына ышанырга тиеш. Әти-әни иң беренче чиратта балага менә шуны иңдерергә тиеш.
Biz бүгінгі тапшыруыбызда әмир язмышын дұрсын гына әйтсәк махсус алдык. Бу инде ниндидер бер бәхетсезлеккә юлыккан бала. Чынлап та безнең әле генә яшьләребез әйтеп үткәнчә, аның шушындый адымга баруында әти-әнисе гаепле иң беренче чиратта. Үз балаларының күңелен аңлый белмәгән аны язмыш кочагына ташлаган. Ни кызганыч, соңгы елларда суицидка баручы балаларның 70% әйбәт гаиләләрдә тәрбияләнгән. Әти-әнисе дә бар, бай, мул тормышта яшиләр. Менә бу очракта әлеге проблеманы ничек аңларга? Ни өчен соң әйбәт гаиләләрдә булган балалар да үз-үзенә кул сала? Суицид ул гадәттә озакка сузылган депрессив состояниеның шундый тәмамы булып тора инде. Без үзебезнең балалар белән аралашкан вакытта күп кенә очракта аларның кәефе түбән булуына, яисә аның нинди дә булса проблемалары барлыгына игътибар итмибез. Сөйләшергә вакытыбыз юк. Эштә алҗыйбыз, өйгә кайткач үй мәшәкатьләре, шуның белән балага күз салырга вакыт юк. Иң мөһиме безнең балаларга менә шул игътибар җитмәү. Иң беренче чиратта балалар белән сөйләшү кирәк. Сөйләшкәннән соң, әгәр дә аның шуннан да шундый җитди адымга нияте бар икәне билгеле булса, бу очракта инде һәр төрле ярдәм күрсәтергә кирәк. Һәм билгеле инде бу очракта әти-әниләрнең роле бик зур. Бу бала ни өчен суицидка җиткән? Әгәр дә аның әнисе генә дөрес юлда булган булса да, бу бала андый хәлгә бармас иде. Мондый балаларның үз бәясен түбән куюы билгеле. Һәм алар ситуацияны объектив карый алмыйлар. Психологның менә шунда ярдәм булырга тиеш. Ул балага шушы ситуацияның чыгышсыз ситуация түгел икәнен аңлатырга тиеш. Шундый кешеләр бар, кемдер бик күп авырлыклар күрсә дә бирешми, алга таба атлавын дәвам итә. Кемдер менә юк бар гына нәрсәдән югалып кала. Бу нәрсәдән гыйбарәт микән? Без психотип дибез бит инде. Һәр кешенең үз холыкы, характеры, психотипы була. Бу аның кайсы бер сыйфатлары тумыштан килә, кайсы бирләре тәрбия вакытында салына. Һәр кеше төрлечә кабул итә авыр ситуацияны. Менә без хәзер мәктәпләрдә психологлар тутабыз бит инде. Балалар учреждениелары психологлар эшли. Һич тә югында кризисный центрлар бар бит инде. Менә шундагы эшләүче психологлар, педагоглар балага бу игътибарлырак булып, аның менә шушы психотипичный характеристикаларын искә алып, аңа ярдәм күрсәтсәләр, суицидлар һич шиксез кимрәк булыр иде. Без үзебезнең балабызны яхшы беләбез, ләкин аның ичке халаты белән кызыксынмыйбыз. Менә шул кызыксыну җитми безгә. Менә сез әйтеп үттегез, махсус үзәкләр бар дип бит, ләкин ни кызганыч, безнең әле гомумән безнең илдә кеше психологка баруны һәм үзенең эш серләрен шундый махсус белгечләргә сөйләүне гомумән ничектер ят нәрсә дип күрә. Психиатрга бару белән тиң итеп күрәме? Әйе, шулай дип күрә. Ул аны киресенчә ят дип белә. Шул вакытта мәсәлән тагын икенче ягы да бар бит әле. Менә бүгенге көндә менә без сюжетта да күреп киттек, психолог аны әле ачып бетерә алмаган, бала күңелен ача торган. Безнең әле тирәнтен белеме булган психологлар җитеп тә бетми шикелле. Хәзер инде югары уку йортларында безнең квалификациялы специалистлар әзерләнә. Ләкин специалист ул диплом алып чыгып кына специалист булмый бит, шулай бит. Аңа үзенә күрә бер тәҗрибә кирәк. Ләкин соңгы вакытта менә безнең республикада бик күп андый кризис ярдәм центрлары ачылып килә һәм психологик ярдәмне алырга була. Һәр хәлдә менә мин урамда баннерларда күрәм, психологик ярдәм телефоннары урнаштырылган. Һәр хәлдә бала үзенә ярдәм таба алган булыр иде. Ләкин без бит моны популярлаштырмыйбыз. Менә безнең әти-әниләрнең дә балаларны шушы психологик ярдәмгә әзерләмәүнең дә бер сәбәбе бардыр мөгаен. Менә быел гына Россия күләмендә ачылды махсус балалар өчен ышаныч телефоны. Менә мин аның хәтта номерларында әйтеп үтәр идем. 8820 000 122. Менә бу телефонга бушлай шылтыратып, әти-әниләр дә, балалар үзләре дә күңел борчуларын сөйли алалар һәм ниндидер психологик киңәш алалар, ярдәм алырга мөмкин. Әйбит. Менә хәзер минем Йолдыз ханым сезгә бирәсем килә. Сез бит инде безнең бик күп балалар тәрбиялисез. Менә безнең психолог да әйтеп үтте, әти-әниләр вакыт таба алмыйлар, бала белән сөйләшмиләр, аның эчке дөньясын, хисләрен белмиләр дип. Нәрсә эшләргә? Менә сез ничек чыгасыз бу проблемалардан? Менә монда гаилә гаепле дигән сүз яңгырады бит инде. Минем җавап эзлисем килә, безнең илдә гаилә бармы соң? Безнең илдә бер түбә астында яшәүче кешеләр генә бар. Менә кешеләр җыелмас. Ләкин алар хәтта бер табын артында утырып ашамыйлар да инде соңгы вакытта. Моның төп сәбәбе, мин уйлыйм, безнең җәмгыятьтә материал як, рух якка караганда үстен чыкты. Кеше байлык артыннан куа, аңа күршесеннән әйбәтрәк кирәк, матуррак кирәк, яхшырак кирәк.
Инде баланың күңелендә нәрсә бар, гомумән баланың гына түгел әле ул, ананың күңелендә нәрсә бар, синең тирә янындагы кешеләрнең күңелендә нәрсә бар, ул турыда без туктап, уйланып торырга вакытыбыз юк. Бу безнең төп бәләбез шушыдыр мөгаен әйме. Балаларын кәйфсез чагы да бардыр. Була билгеле, Сөйләшәсе килгән вакыты да бардыр. Сөйләшәсезме? Менә бер вакытны олы улым хәрби комиссариатка барырга тиеш сыйныф белән. Бу алдагы көнне шугалакка барып, аягына урттырып кайткан. Иптәшләре киткәннәр, бу артка калган, кайткан күз яшьләре белән җылый. Идәнне тукмый җылый. Нигә булай бу дөнья, нигә ди, менә мине беләләр иде бит инде ди, шушыннан соң. Улым әйтәм, бу әле дөньяның башы гына, мондыйлары бит аның бик күп була. Син шуңа да түзә алмагач, нинди егет буласың инде син? Утырып, күз яшьләрен сөртеп, шәйләр эчереп, шуннан соң 2 автобуска утырып, хәрби комиссариатка киттек. Йолдыз ханым, менә сез дини кеше. Сезнеңчә дин суицидтан коткара аламы? Моның сәбәбе кеше тормышының, кеше гомеренең кадере булмау. Компьютерларны ачабыз да, балалар утыралар, уйныйлар бит инде. Мин үтерделәр. Үтерделәр, 5 минутта үтми яңа гомер бирәләр. Яңа уен уйныйлар. Алар тормышта шулай була дип беләләр, күрәсең. Менә 10 яшьлек баланың психикасы ул бәлки яңадан туарбыз, яңадан яшәрбез. Ансында әйбәтрәк булыр дип уйлый торганнардыр. Заһид әфәнде, без менә әни кеше буларак та психологның да фикерен тыңлап үттек бит. Ә менә әтиләрнең балаларны ялгыш адымнан саклап калу өчен роле нинди булырга тиеш? Йолдыз ханым әйткәне, әти яни байлык артыннан чаба, моңлык артыннан чаба дип инде мин алай дип әйтмәсәм, бүгенге көндә халкының күпчелеге байлык артыннан чапмый, тамак хакына чаба. Менә әти яни көне төне эштә, бала урамда. Урамда калгачыннан соң монда нәрсә уйларга кирәк? Минемчә, безнең Россиядә закон кабул итәргә кирәк. Ана кеше дүм эшләмәсә дә көненә бәлки бер 3-4 сәгать кенә эшләргә тиештер. Һәм калган гомерен балалар янында үткәрде. Психологлар фикер әйттеләр инде, әгәр дә әти хулиган булган очракта да, әни яхшы кеше икән, әни тәртипле кеше икән, гаиләдә тәртипле бала үсә. Әгәр дә инде әни аракчы икән, тәмәке тарта икән, бу гаиләдә тәртип бетә, монда һичшиксез җинаять үсә. Заһид абый, сезнең балаларыгыз сезнең янга килеп, әти минем яшисем килми дип әйткәннәре бар идеме? Аллага шөкер, алай дип әйткәннәре юк. Төрле хәлләр булды тормышта. Кыз белән дә булды, малай белән дә булды. Монда әти кеше ирләрчә улы белән сөйләшергә тиеш, ана кеше аналарча кызы белән сөйләшергә тиеш. Әти-әниләрнең ролен аңладык инде. Әти-әни ярдәм итәргә тиеш балага дип әйттек без. Менә баланың эчендә ни бар икәнен, аның нәрсәләр уйлап йөргәнен ата-ана ничек сизәргә тиеш? Аның менә ниндидер бер тышкы симптомнары, аның ниндидер бер менә шушындый билгеләре бармы, юкмы? Әгәр дә бала белән ата-ана арасында ышаныч булмаса, бер нинди сөйләшүләр дә ярдәм итмәячәк. Менә бала кичкенә чагында, бер 3 яшьләр тирәсендә ул почемучкага әйләнә. Ул ни өчен, ник булай бер үзлексез сораулар яудыра. Шул вакытта әти белән әни вакыт тапмыйча балага китәле, кымышаулама, яңадан аңлатырмын, шулай тиеш дип кенә җавап бирсә, монда бер нинди бер-беренә аңлашылучылык күпергә дип әйтегәндә төзелмәй. Менә кичкенә чакта бала сорау бирә. Чак кына бала үскәч, әти-әнигә баланың ичке тормышы кызык тоела башлый. Ләкин ул вакытта уже бала әнисенә, әтисенә сирен сөйләргә өйрәнмәгән була. Менә билгеләренә килгәндә инде шуны әйтмәкче булам. Билгеләре берничә инде. Суицид бик куркыныч хәл. Бала моңа кадәр күпмедер вакыт төшенкелек белән яшәргә мөмкин. Ул төшенкелек хисе кичерә. Чөнки ул депрессив состояниедә була. Димәк, ул сөйләшмәскә, үз эченә бикләнергә мөмкин. Бәлки ашыйсы килми. Ашыйсы килмәскә мөмкин, ул үз эченә бикләнергә мөмкин, яки киресенчә үзен типик рәвештә тотмый ул. Яки киресенчә бик шат күңелле булып күренергә мөмкин, чөнки ул хәтта шулай да булырга мөмкин. Хәтта шулай да булырга мөмкин, чөнки ул үзе эчендә үзенең борчыган сорауларына җавап тапты. Димәк, ул бу тормыштан китәчәк һәм шуның белән бу аны борчыган нәрсәләр юкка чыгачак дип уйлый. Һәрберебезнең үсмер балалары бар. Мөгаен монда иң беренче чиратта беренче мәхәббәт белән бәйле булган менә шушындый күңелсез вакыйгалар да булырга мөмкин. Әти, яни алдан ук баланы мөгаен беренче мәхәббәтнең мәңгелек булмаска мөмкинлеген аңлатырга һәм инде ул беренче мәхәббәт гадәттә менә шундый күңелсез тәмамланырга мөмкинлеген дә әйтергә тиештер. Балаларны дөресен әйткәндә тормыш авырлыкларына алдан әзерләү кирәктер мөгаен. Безнең студиябызда яшүсмерләр дә бар. Әйдә әле аларның фикерен белеп китик. Дуслар, менә сезне хәзерге вакытта, бүгенге көндә сезне ниләр борчый, ниләр канәгатьләндерми? Менә суицид турында сөйләшә башладык. Минемчә, аның төп сәбәбе
дуслар белән ниндер аңлашылмаучылык барлыкка килү. Минемчә, менә компьютерда, менә суицид очракларында да бик зур урын алып тора. Компьютерны ниндер читкәрәк куеп, әти-әни белән, дуслары белән аралашып, ниндер хисләр, тойгылар биреп, менә бу суицид очракларын киметергә була дип уйлыйм. Ә менә үзеңә килгәндә, сине олылар аңлыймы хәзер? Кай вакытта аңламыйлар инде. Һәр вакыттагыча безнең студиябездә ир-егет кунагыбыз бар. Ул безнең эксперт буларак та үзенең төпле фикерләрен әйтергә тиеш. Ә бүген безнең кунагыбыз танылган укытучы, үзе мөгаллимнәр әзерләүче кеше, остаз, ул Әнвәр Хуҗаәхмәтов. Без аны үзебезнең янга стель янына чакырабыз. Укытучы кеше буларак сез әйтегез әле, менә балаларны шушындай ялгыш адымнардан саклау өчен укытучының роле нинди булырга тиеш бүген? Әйдәгез, без башта бер нәрсәгә ачыклык кертеп китик әле. Безнең илдә, ягъни Россиядә, балалар суициды менә 30-40 тапкырга артты 90-нчы еллардан башлап. Ул 20 еллап дәвам итә инде. Балалар суициды буенча без беренче урында торабыз. Моның төп сәбәбе булып, әлбәттә, менә бүгенге тапшыруда, бүгенге очрашуга килгән катнашучылар бик дөрес әйтеп үттеләр. Иң беренче чиратта, әлбәттә, ата-ана, гаилә, мәктәп, киң җәмәгатьчелек гаепле. Ләкин алар бөтенесен без карый алабыз аны өлешчә итеп кенә. Безнең илдә менә шушы 90-нчы еллардан башлап кешене рухи, әхлакый, физик яктан камилләштерү, үстерү буенча дәүләтнең тәрбия идеологиясе булмауда. Бездә тәрбия, ул шул ук бар гаилә тәрбиясе, бар хезмәт тәрбиясе, бар патриотик тәрбия, өлешләп, менә шушыны мәктәп, лицей, гимназиялар, ата-аналар, мәктәптән тыш оешмалар алып баралар. Ләкин тулайым комплекслы тәрбияне оештыру буенча идеология, программа юк дәүләтнең. Советлар Союзы чорында булган шылбыр өзелде дөресен әйтсәк. Менә сез моны бик дөрес әйтәсез. Совет власты елларында безнең илдә, ягъни СССРда тәрбия киң кырлы алып барыла иде. Без хәзер әйтәбез, юк, менә бу процесс юк, бу шылбыр өзелде дибез. Хәзер biz моны бүген генә бер нәрсә дә эшләй алмыйбыз, төзәтә алмыйбыз, бит. Ләкин нәрсә дә эшләргә кирәк, балаларны коткарырга кирәк. Бәлки менә чынлап та бу шылбырны яңадан төзер өчен югары уку йортлары, менә мәсәлән сезнең университет үз өстенә алырга тиештер. Иң беренче без барыбер әйтергә тиешбез. Россиядә дәүләт күләмендә шын мәгънәсендә тәрбия программасы кабул итәргә тиеш. Тәрбия программасы, шушы программа үз эченә ата-ананың статусы дигән закон, канун кабул итәргә тиеш. Минем уйлавымча, аны укытучылар тәкъдим итәргә тиеш түгел микән менә шушындый? Менә бу проект безнең Татар дәүләт гуманитар педагогика университетының педагогика, психология факультеты галимнәр тарафыннан безнең республиканың дәүләт советына җиткерелде. Алар хәзергесе вакытта бу безнең шушы тәкъдимне федераль җыенга тәкъдим итәргә тиешләр. Әлбәттә, сез дөрес әйтәсез. Менә бу программа кабул ителгәнчә нәрсә эшләргәсен? Тәрбия эшчәнлеген киң кырлы итеп оештырырга кирәк. Без бер генә баланың да, бер генә яшүсмернең дә теге вакытны зыяга уздырмаганын, аның һәр вакыт ниндидер шөгыль белән мавыгын тәэмин итәргә тиешбез. Безнең балалар ничек хәзер? Менә дөрес әйттеләр. Һәр вакыт компьютерда уйнау, компьютерда утыру. Менә мәктәпләргә барабыз, без аеруча Казан мәктәпләренә бездә практиkantlar һәр вакыт бит инде шөгыльләнә. Мәктәп янына килеп басасың, әдәм көлкесе. Ул бит гомердә күрелмәгән хәл. Шу мәктәпкә кергән урында ук 15-20 кыз малай тәмәке тартып басып тора, сыра эчеп басып тора, сүгенеп басып торалар. Шулай бит. Бу очракта әлбәттә кемне гаеплисең? Әлбәттә мәктәпне гаеплисең. Димәк, безнең укучыларыбызны мавыктыру, аларга шөгыль табу юк. Менә безнең бар, әйтик, мәктәп китапханәләре. Мәктәп китапханәләрендә бүген безнең балалар яратып укый торган әдәби әсәрләр юк. Алар белән тәэмин итү юк. Аннан соң менә безнең малайларыбыз бүген кулларына шүкеш, кадак тотып, стенага бер әйбердә кадый белмиләр. Безнең мәктәпләрдә элек алып барылган хезмәт тәрбиясе, профориентация өчен җанландырырга кирәк. Тәрбиянең менә хезмәт тәрбиясенең, эстетик тәрбиянең, этик тәрбиянең бер генә юнәлеше дә мәктәпләрдә юк хәзер.
Менә ул теге балаларның үз-үзенә кул салуын, менә монда дөрес әйтәләр. Ул булырга мөмкин әлбәттә беренче мәхәббәттә аңлашылмауда, атаның эшкеше булуында, гаиләдә нормаль булмаган халәттә, мәктәптәге гаделсезлектә һәм гомумән җәмгыятьтә бүген сез бик дөрес әйтәсез, монда әйтеп үттеләр, менә батди яктан гына ку, менә тагын бер ата әйтеп үтте, тамак туйдыру өчен генә ку. Алар бөтенесе бит нәрсәдән килеп чыга? Безнең җәмгыятьтә кызганычка каршы социаль гаделсезлек хакимлек итә бүгенге көндә. Бу шулай төп сәбәпләрнең берсе. Менә инде һич югы менә шушындый программа, шушы тәрбия идеологиясы кабул ителгәнче, бу тәрбия идеологиясы дәүләт күләмендә кабул ителмәгән чакта, әле безне алга табан бик күп афәтләр көтә. Аннан соң менә монда без бер нәрсәгә игътибар итеп бетермәдек. Без менә шушы 90-нчы еллар башыннан менә бу комсомол, пионер, коммунистлар идеологиясын юкка чыгардык та, уйладык, дини идеология барысын да рәткә салар дип. Кызганычка каршы, дини идеология шулай ук үзенең вазифасын башкара алмый бүгенге көндә. Аның төп сәбәбе дин белән, дини эшчәнлек белән идара итүгә очраклы кешеләр килде. Һәм бу очраклы кешеләр дин идеологиясын, ислам диненең асылын, аның теге төп юнәлешләрен яшь буынга җиткерә алмыйлар. Кешенең үз-үзенә кул салуы ул бит дини яктан караганда бик зур гына. Менә бу шушы яктан гына да без ни өчен шушук дин әһелләре, шушук укытучыларыбыз әйтик, шулук мәчетләрдә, бул турыда бит вәгазьләрдә әйтелергә тиеш. Һәм иң мөһиме, кемдер нәрсәдер эшләргә тиеш дип түгел, без берләшеп, барыбыз бергә эшләргә тиеш. Без берләшеп эшләргә тиеш. Безнең университетта бу мәсьәләдә бик күп эш алып барыла. Чөнки безнең университетта бит инде психологлар республикада иң күп санлы психологларны безнең университет әзерли. Ләкин безнең мәктәпләрдә психолог штатларын кыскартып бетерделәр һаман. Бердән программа нигезендә генә без ниндидер уңышка ирешә алабыз. Бүгенге сөйләшүдән чыгып, шундый нәтиҗәне ясар идем мин, мәсәлән, дөресен әйткәндә, без бүген барыбыз да үз казанында кайный. Укытучылар үзенчә, әтиәниләр үзенчә, башка белгечләр, психологлар үзенчә. Менә шушы чылбырны тоташтыру өчен әле безгә бик күп вакыт кирәк булыр. Инде аңа кадәр мөгаен безнең халыкта бар бит шундый мәкаль: кем тапкан, шул баксын. Ата-ана үзе дөньяга китергән баласының бәхете өчен үзе көрәшергә тиештер. Һәм бу очракта мин ризалашам кунаклар белән, мөгаен таякның иң авыр башы безгә хатын-кызларга төшә. Без аларны тәрбияләргә, без аларны үстерергә, кай вакыт эштән арып кайткан һәм инде бала белән шөгыльләнергә вакыты булмаган әтиләрне, ирләребезне дә җайлап, майлап, бала белән бергәләшеп аралашырга мәҗбүр итәргә тиештер. Бусы инде хатын-кызның һәрберсе үзе белә торган ниндидер бер алымы, ниндидер бер сере һәм аның ягымлы булуы. Шулай булгач, хөрмәтле әниләр, балаларны үстерик һәм бала хәсрәтләреннән Ходай безне сакласын. Балагызны аяк акыллы итеп күрәсегез килә икән, үзегез дә аяк тормыш алып барыгыз дип әйтә кайбер психологлар. Сүз белән генә киңәш биреп утыру әлбәттә җиңел эш, әмма әлеге проблема белән күзгә-күз очрашып, аны шишу юлын эзләү ай-һай авыр. Хөрмәтле тамашачылар, һәр вакыттагыча бүген без сезгә кабат мөрәҗәгать итәбез балаларны тәрбияләү мәсьәләсендә. Һәм гомумән сезнең үсмерләрегез, сезнең улларыгыз, кызларыгыз белән нинди проблемалар барлыкка килә. Бәлки ниндидер гыйбрәтле язмышлар хакында сөйлисегез киләдер. Бәлки сез үзегез балагызны ниндидер авыр хәлдән коткарып калгансыздыр. Бүген аяныч секталар һәм башка бик шундый күп балаларны үзләренә тартып ала торган оешмалар, кешеләр бар. Гомумән аларга каршы ничек көрәшергә кирәк? Сез безгә бу хакта хатлар яза аласыз. Безнең адресыбыз Казан шәһәре, Шамил Усманов урамы 9-нчы йорт, Кара Каршы тапшыруына. Без сездән хатлар көтеп калабыз. Исегезгә төшерәбез. Сез анда үзегезнең телефон номерларыгызны да язырга онытмагыз. Элемтәгә чыгу мөмкинлеге булыр иде. Тапшыруыбызга килгән чираттагы хатны укып китәсе килә. Безгә Казаннан Лиана ханым яза. 7 ел балага уза алмыйча интектем. Бу тормыштан тәмам туеп, иребез белән балалар йортыннан нарасыйны алып кайтырга дигән карарга килдек. Документлар белән йөргәндә кинәт балага узуым турында белдек. Бәхетебезнең шиге булмады. Алинә тугач аны ничек яратып, кадерләп, иркәләп үстергәнебезне күрсәгез иде сез. Ләкин кайгы, шатлык белән янәшә йөридиләр. 2 яшендә тулмаган Алинә безне юындырганда мин кыңгырау тавышын ишетеп ишек ачырга йөгердем. Кире керсәм, нарасыем суга тынчыккан. Ярдәм күрсәтсәм дә соңга калдым. Кызым үз кулымда якты дөньядан китте. Ирем син гаепле дип миңа кул күтәрә башлады. Шуннан соң рәхәт тормыш бетте. Ул миннән, мин аннан ераклаштым. Менә шундый ачы язмышлы хатлар килә безгә. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, сез дә безгә хатлар языгыз.
Безгә килә торган хатларның кайберләре киләсе тапшыруларда фикер алышу өчен ниндидер бер чыганак булырга да мөмкин. Шулай булгач, кара-каршы тапшыруларын карап барыгыз, ә бүгенгә сау булыгыз.